Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғаттуллина. Бүгінгі тапшу Татарстан Республикасының халық язучысы, РСФСРның ат қазанған мәдәниет қызметкері, тәржімәші, тарихшы Нурихан Фәттахның тормыш һәм ижад юлы хақында. Идел суы ага тырыр, ярларына қага тырыр. Идел кешкен ир егетләр шын дусларын таба тырыр. Идел суы ага тырыр. Күренекле язучы Нурихан Фәттах 1928 елның 25 октябрендә Башкортстанның Яңавыл төбәгендәге Күчтавыл дигән кечкенә генә татар авылында дөньяга килә. 1946 елда Яңавылдагы 1 номерлы татар урта мәктәбен тәмамлаганнан соң Казанга килеп, университетның татар теле һәм әдәбияты бүлегендә укый. Аны тәмамлагач 1950-1952 елларда Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты редакциясында мөхәррир. 1952-1953 елларда Татарстанның Чистай шәһәрендә Сталин байрагы дигән өлкә газета редакциясында тәрҗемәче булып эшли. 1953 елның майыннан Казанга кайтып профессиональ язучылык хезмәтенә күчә. Нурихан ага әдәби иҗат эшенә мәктәптә укыганда ук керешә. Шигырьләр, хикәяләр яза, көндәлекләр алып бара. Студент елларында фольклор экспедицияләренә чыгып, татар халык иҗаты әсәрләрен җыя. Халыкның сөйләм телен, йола ырымнарын, борынгы тарихи риваятләрне һәм әдәби истәлекләрне өйрәнә. 1944 елдан матбугатта шигырьләре күренә башлый. 1948 елны безнең хикәяләр исемле күмәк җыентыкта «Утлар» дип аталган беренче чәчмә әсәре дөнья күрә. Алга таба ул зур жанрларда иҗат итә башлый. Һәм 1955 елда үзенең «Сезнеңчә ничек» дигән беренче романын тәмамлый. 50нче еллар яшьләренең уй-хисләрен, борчуларын, уку һәм хезмәт мәшәкатьләрен, мәхәббәтләрен чагылдырган бу роман 1956 елда Совет әдәбияты журналында басылып чыга һәм укучылар әдәби җәмәгатьчелек тарафыннан яратып кабул ителә. 1950 елларның урталарында Совет хөкүмәте карары белән Казакстан далаларында чирәм җирләрне күтәрү дигән кампания башлана. Нурихан Фәттах та Павлодар өлкәсендәге Казан совхозында эшли. Татарстаннан килгән эшчеләрнең тормыш һәм хезмәтләрен өйрәнә. Бер үк вакытта җирле халык, тугандаш Казак халкының да тормыш көнкүреше белән таныша. Һәм шуларның нәтиҗәсе буларак 1962 елда әдипнең «Бала күңеле далада» дип исемләнгән икенче зур романы языла. Нурихан Фәттахның тормыш иптәше Руфина ханым бүгенге көндә аның иҗаты сагында торучы, ядкәрләрен кадерләп саклаучы. Безнең белән дә ул хатирәләре, танышу тарихлары белән бик теләп уртаклашты. Конференция үткәрергә ул үзенең туган ягына кайткач, мин ул вакытта Уфада укыйдым. Ул Казаннан кайткан библиотекадан да ни булды, очрашу булды язучы белән. Ул нейде, китапханәдә минем классташым эшлидер. Мин анда көн саен барып йөридем. Район җирендә кая барасың инде? Ул китапханә инде. Менә шунда без аның белән очраштык. Бераз сөйләшеп тә утырдык инде, тегесе монсы. Аннан соң элек тә инде ишеткән, күргән дигән кеше. Без икебез дә бер мәктәптән булгач инде, әти-әниләр дә шул бер мәктәптә эшләгәч, әзме күпме танышлык булгандыр инде ул. Менә шуннан соң инде Уфага бергә очтык. Аның беренче мәртәбә Уфага баруы булган. Яңавылдан улакта самолет йөридер. Мин инде Уфадан Яңавылга кайтып йөрим инде. Шуннан соң ул безнең тулай торакта үзенең кичкенә генә чемоданында калдырып торды әле. Руфина ханым тормыш иптәшенең илһам чыганагына да, тугры киңәшчесенә дә үрелә. Менә ул бер тамчы да, хәтта вакыт-төякләрдә дә кешенең ялганын яратмыйдыр. Ул шуның хәтле яратмыйдыр ялганны, гафу итә алмыйдыр, гафу итә белмидер хәтта. Ул кешене күрә алмый башлыйдыр.
Менә беренче елларны яшәгәндә хатын-кыз вакыт-төяктан итәбез ул кочагында шундый. Ул миңа кычкырмады, ачуланмады. Менә берничә көн яшәгәннән соң ул миңа әйтте. Менә минем холкым шундый. Зинһар, нәрсә генә булса да, син мине алдамаска тырыш. Әгәр алдасаң, минем ышанычым бетсә, безнең тормышның рәте булмаячак, диде. Кеше китә, жыры кала диләр. Нурихан Фаттахның әдәби мирасы бәяләп бетергесез. Моны язучы үзе исән чагында ук тоеп, белеп яшәгән. Вафатыннан соң да шәхсенә карата игътибар җитәрлек. Нурихан Фаттахка карата игътибарның да, ихтирамның да кимегәне юк, Илүзә. Менә мин сезгә мисал китерер өчен махсус алып чыктым бу китапларны. Аның 90 еллыгына бер елны, бер вакытны 3 китап чыгардылар. Нурихан Фаттахның төшендә дә күргәне юк. Монда билгеле ни, Татарстан китап нәшрияты генә түгел, монда культура министрлыгы булышты. Бер рәттән 3 китап. Без аның презентациясын үткәрдек. Мин Ирада ханым белән сөйләштем, үзем приемга барып әйттем. Театрда зурлап аның 90 еллыгын үткәрмәсәгез үткәрмәссез, китап чыгарырга булышмассыз микән. Ул риза булды. Менә Ирада ханымга минем именно бөтен кеше алдында телевизордан рәхмәт әйтәсем килә. Быел исә Нурихан аганың 95 еллыгы. Сызгыра торган укларның рус телендәге версиясе дөнья күргән. Бу да зур бәхет түгелмени? Невский альманах дигән Питерда чыга торган журналда әлегенә нәйнең Халида Гилазованың мақаласы чыкты. Нурихан Фаттахның иҗатын бик зурлап, белеп язган дип әйтегендә. Оннан соң Илүзә, менә сезнең килүегез шулай ук зурлау дип уйлыйм мин. Менә сезгә беренче мисал китердем. Шуңа күрә минем Нурихан Фаттахка игътибар юк дип зарланырга бернинди нигезем юк. Нурихан аганың өендә үзе исән чагында дус ишләре тарафыннан бүләк ителгән картиналар бизи. Бу өйдә серле бер мөхит хөкем сөрә. Нәкъ менә биредә үз вакытында татар әдәбиятының классик нигезен тәшкил итәрдәй әсәрләр туган. Язучы иҗат дөньясында кайнаган, төннәр буе илһамын эшкә җигеп, әсәрләрен иҗат иткән. Шундый урын гади генә була аламыни? Узган гасырның 60-нчы елларынан башлап язучы үзенең иҗади игътибарын тагын бер өлкәгә, тарихи жанрга юнәлтә. Ул бөтен көч-дәртен җигеп татар халкының үткәнен өйрәнергә керешә. Археологик экспедицияләргә кушылып, борынгы Болгар шәһәрен казу эшләрендә катнаша. Гомум төрки һәм татар халкы тарихына кагылышлы гыйльми хезмәтләрне, борынгы язма истәлекләрне, документларны, барлык беренчел чыганакларны барлый. Әлеге озак елларга сузылган эзләнү өйрәнүләрнең нәтиҗәсе булып, иң әвәл Итил суы ака тору романы һәм Кылгали трагедиясе иҗат ителә. Шундый язучылар бар. Аларның исемен әйткәч, укучының күз алдына берәр символ, я булмаса предмет, яки аның әсәре күз алдына килеп баса. Нурихан Фаттах шундый язучылардан. Аның исеменә сызгыра торган уклар җисем буларак та, мәгънә буларак та ияреп йөри. Беренчедән, бу әсәр бик популяр. Икенчедән, әлеге сүзләр туры сүзле, кыю, тәвәккәл Нурихан аганың хылкына бик туры килеп тора. 1977-1985 еллар арасында язылган әлеге тарихи роман «Дилогия» 2 китаптан тора. Күп планлы, күп персонажлы әлеге әсәр төрек татар халыклары тарихының бик борынгы дәверләрен үз эченә ала. Нурихан үз халкының тарихы белән минемчә мәктәп елларыннан ук кызыксына башлый. Студент елларында да тарихи язмаларны бик күп укый. Болгар чоры тарихын ныклап өйрәнгәч, күрәсең, аңарда күчмә тормыш алып барган борынгырак төрки халыклар тормышын тасвирлау теләге тугандыр. Нурихан бер әсәрне дә тирәнтен өйрәнмичә, оннан-моннан ишеткәннәре нигезендә генә язмады. Ди аның тормыш иптәше Руфинә ханым Фәттахова. Аның 60-нчы елларның 2нче яртысында язылган 44-нең май айында повестен һәм күләмле кичү романын шулай ук тарихи жанр әсәрләре итеп карарга мөмкин. Аларда чагыштырмача якынрак тарих,
Ауыр сугыр чоры һәм сугыштан соңгы еллардагы татар авылы тормышына бәйле драматик вакыйгалар сурәтләнә. Кичү романын автор әле 1956 елда ук яза башлаган була. Әсәрне ул үз сүзләре белән әйткәндә, шын барлыкны әз генә дә бозмыйча, бизәмичә, һәр нәрсәдә, аеруча халык тормышын һәм милли мөнәсәбәтләрне тасвирлаганда дөреслекне ярып салырга дигән төп максатны күздә тотып яза. Әлбәттә, бөек язучыбызның иҗатын фәнни күзлектән өйрәнгән галимнәр дә бар. Шуларның берсе Әлфинур ханым. Ул Нурихан Фәттах әсәрләре буенча диссертация яклаган шәхес. Нурихан ага инде ул вакытта ук тәҗрибәле, инде зак еллар иҗат иткән, зур-зур әсәрләр язган язучы иде. Билгеле язучы, татар әдәбиятында да, рус әдәбиятында да аны инде беләләр иде, чөнки тәрҗемә ителгән әсәрләре дә шактый бар иде аның. Әдәбият галиме, зур галим Фөлүн Мыслахович Мусин тәкъдим ясады. Сез Нурихан Фәттах иҗаты буенча эшләмәссез микән? Кандидатлык диссертация итеп эшләргә кирәк. Фәнни дәрәҗәдә эшкәртергә кирәк бу материалны дип. Әлегә кадәр язылган мәкаләләрдә әлбәттә ниндидер фикерләр бар иде. Мәкаләләр шактый күп язылган. Ләкин алар бер яклы гына тикшерү. Ниндидер айрым мәсьәләләргә генә тукталу. Әлфинур ханым диссертация эшенә бик теләп алына. Кайберәүләрнең Нурихан ага туры сүзле, төгәллек яратучы, бик гадел кеше. Фикереңнән кире кайтмассыңмы, эшеңне ярты юлда ташлап калдырмассыңмы диюләре дә куркытмый аны. Эш башлагач Нурихан ага үзе дә яшь укытучыга юнәлеш бирә. Хатлар да алыша, чын мәгънәсендә Әлфинур ханымның остазына әверелә. Ул диссертация язу теләге турында әйттем дә, миннәргә ул бик шаккатмады. Бик шатланды дип тә әйтә алмыйм. Ул андый теге мактауларга, зурлауларга бик исе китмейди. Ул үз чамасын белә, үз бәясен белә, үзенең эшләрен дә белә. Шуңа күрә бик теге исе китмәде, ләкин ул күрдем, минем дә яшьрәк вакыт бит әле. Ул шатланды, теге яшьләрнең әдәбиятка тартылышы, мин шуны аңладым. Теге кызыксынулары. Аннан соң без анда әдәбият турында да сөйләштек, дөнья хәлләре турында да сөйләштек. Ул шул вакытта бик кызык бер сүз әйтте миңа. Мәтәм язучылар булыр микән? Менә хәзер теге әйтмәдем инде, өлкән буыннар китә бит инде. Яшьләр күренми, язучылар булыр микән, әдәбият булыр микән дип мин сорау биргән идем дә. Сеңелем ди. Аның язучысы булыр, аның менә укучысы булыр микән ди. Инде шул чырларда ук Нурихан ага татар әдәбиятының гына түгел, бар татар дөньясының киләчәген күз аллаган димәк. Әсәрләреннән күренгәнчә язучы көчле тарихчы, милләтпәрвәр шәхес кенә түгел, чын психолог та булган. Менә аның иҗатының там бер кызыксындырган ягы, ул башка язучылар күреп алмаган мәсьәләләрне күреп ала иде кеше тормышындагы. Я булмаса Алагызаның Әтил суга катырыр романын. Менә ул вакытта 69 елда әле андый тарихи романнарны күтәрергә ярамаган, татар халкының тарихы турында сөйләргә ярамаган заманада ул нинди роман язып чыкты. Миллиликтән да, националист, әллә нинди исемнәр тагып, мине хур итеп ташламасыннар дигән фикердә тумаган анарда. Тугандыр бәлки, әлбәттә ул да кеше. Ләкин ул татар халкының тарихы 17 елдан гына башланмый. Аның тарихы тирәндә икәнлеген күрсәтте. Искиткеч әсәрләр бит алар. Әлфинур ханым бүгенге яшь буынга Итил суы ака торыр, сызгыра торган уклар кебек әсәрләрне укырга киңәш итте. Татарның аслын тәшкил итүче бу әсәрләрне без белергә тиеш. Нурихан Фәттах балалар әдәбияты, драматургия, әдәби тәрҗемәдә дә нәтиҗәле эшләүче әдипләрнең берсе була. Балалар өчен ул тегермәндә, Өч туган, Ирек, Алмаз һәм Җәлил яшь чакларда безнең баба исемле хикәя җыентыклары чыгара. Энҗеле үрдәк дигән пьеса әкият яза. Тәрҗемә өлкәсендә Виктор Гюгоның Хокуксызлар романын, аннары да Бальзакның Отец Гарио романы белән сайланма хикәяләр җыентыгын, Иван Гончаровның Обломовын һәм башка рус язучыларының әдәби әсәрләрен татар теленә тәрҗемә итә.
Әдип иҗат эшчәнлегенең тагын бер зур өлкәсе төрки телләр тарихы. Тарихны җентекләп өйрәнү аны тел гыйлеменә караган җитди хезмәтләр язарга тәрә. Ерак гасырлар авызы, фез диспесенең сыры хезмәтләре, зур күләмле шәҗәрә һәм рус телендә язылган Язык Богов и Фараонов китаплары төрки телләр тарихын кулачлый. Нурихан Фәттах үзен үткен телле тәнкыйтьче буларак та таныта. Туры сүзле булганлыгы аркасында шактый гына иҗатчылар белән сүзгә килгән вакытлары да аз булмый. Татар әдәбиятында, сәнгатендә тәнкыйтьнең сай булуына борчыла ул. Татар тәнкыйте, минемчә, бер кайчан тулы мәгънәсендә ирекле һәм бәйсез була алмады. Ул бер яктан хаким идеологияга, икенче яктан әдәбиятны үз кулында тоткан айрым шәхесләргә һәм айрым төркемнәргә юлчы хезмәтен башкарды. Тәнкыйтьчеләр бары үз хуҗаларының гына исемнәрен мактау белән телгә алып, башкаларның исемнәрен дә, әсәрләрен дә телгә алмыйча, тәнкыйть мәкаләләре язарга өйрәнеп киттеләр, дип борчылулы фикерләре белән бүлешә язучы. Бөек Ватан сугышында җиңү көнен якынайткан халкыбыз батырлыгы турында бүген дә җырлар җырлана. Сәхнә әсәрләре иҗат ителә, фильмнар төшерелә. Режиссер Александр Долматов та Нурихан Фәттахның 44-нең май аенда әсәре буенча фильм төшерүгә алынды. Кинокартина туу мизгелләрен без дә күзәтә алдык. Татарстанның халык язучысы Нурихан Фәттахның 44-нең май аенда дигән повесте, зур повесть түгел ул, 30 гына битле. Мине бер 7 еллар элек укыгач бик кызыктырган иде. Һәм мин аны кино итеп күргән идем. Чөнки монда кешенең, бигрәк тә хатын-кызның сугыш вакытындагы менә аның батырлыгы да, тылда эшләве дә, урман кисеүе, шул вакыттагы язмышындагы авырлык, шундый зур осталык белән язылган. Һәм бу фильм ул бит инде гомум кешелек кыйммәтләрен пропагандалауга юнәлдерелгән. Тылдагы хатын-кызларга, миңа калса, аларга бер кайчан да игътибар бирелеп җитмәде безнең илдә. Аларны зурлау, аларны хөрмәтләү, алардан үземнең ишеткән булды. Безгә игътибар җитмәде дип. Без тылда солдатлар кебек булдык дип. Менә шуңа күрә гади хатын-кызларның язмышы, аларны күтәрү, аларны күрсәтү, миңа калса, тарих өчен дә, безнең республика өчен дә, аннары татар киносы өчен дә бик кирәкле эш. Фильм Татарстанның Арча, Лаеш, Югары Сан районнарында төшерелә. Картинаның төп максаты яшь буында тарихка карата мәхәббәт тәрбияләү, шулай ук тыл хезмәтчәннәренең батырлыгын мәңгеләштерү. Актерларга килгәндә безнең татар кинода бер 3-4 көн кастинг булды. Андан Татарстанның барлык районнарыннан, барлык шәһәрләреннән безнең нинди театрларыбыз бар, шуннан артистларыбыз килде. Без инде әлбәттә уйнатып карап, берничә артистларны сайлагач, төп рольләргә сайлагач, яңадан ул артистларны чакырып, алар белән дә эшләдек. Шуннан инде үзебезгә кирәкле артистларны сайлап алдык. Хәзер менә съемкаларның кышкы өлеше бара. Аннары май аенда булачак һәм дә җәй аенда булачак. Әле бу эшебез муеннан, Аллага шөкер. 44-нең май аенда фильмы Нурихан Фәттахның тууына 95 ел тулуга һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгына багышлана. Мин бу проектта бригадир Газул ролен башкарам. Минем бригадада инде хатын-кызлар гына булып чыга, чөнки аларның иратлары, ирләре сугышта. Без әйтик инде сугышны утын белән тәэмин итүче бригада кызлары. Ләкин монда шартлар бик авыр. 6 айга тикен алып килгән әйтик эшчеләрне, кызларны монда ел ярымга кадәр эшләргә туры килә аларга. Шартлар авыр, эшләгән өчен көнгә 600 грамм гына икмәк туры килә, ипи, әйбит. Ашау җитми инде сүздә юк. Күп кеше, әйтик, халык Нурихан Фәттахны тарихчы буларак беләбез бит инде. Итин суака туры, сыра торган уллар әсәрләре аша. Аның менә бу 44-нең май аенда әсәрен шулай зур масштабка тәкъдим итү, минемчә, бу бик кирәк иде безгә. Фильмда танылган артистлар белән беррәттән театр училищесы студентлары да төшә. Тәҗрибә туплый тора, остара, мөхтәрәм сәхнә осталары янында шомара.
Мин биредә инде шул урман кисүче хатынны уйныйм. Монда бит инде үзегез беләсез, бөтенесе төрле яклардан, төрле төбәкләрдән җыелган хатыннар. Менә төп героиняны яклаучы инде мин. Үземчә уйлап, режиссер белән бергә сөйләшеп, шушындагы хатыннарны бераз тәртипкә тотып, менә шундый бик көчле, һәрберсен менә тикшереп кенә карап кына җыри торган хатыр инде. Мине тыңлыйлар. Целый день, целый ночь орёт, спать не дает. А мы целый день вот бельден в снегу ходим, а ей бревно таскаем, родина помогаем, а вечером отдыхать не можем. Дөрес әйтә, дөрес. Да. Тапшырубызны Нурихан Фәттахның милләт, аның тарихын өйрәнүнең ни дәрәҗәдә мөһим булуы турындагы фикерләре белән тәмамлыйсы килә. Үз халкына, тарихына, батырларына кеше бер кайчан да битараф булмаган. Теләсә нинди халыкның башкалар тарафыннан йотылмыйча калуында, мөстәкыйль яши алуында, милли аңны үстерүдә тарихның роле бик зур. Үзенең кемлеген, нәселен, нинди халык булуын яхшы белгән кеше бер кайчан башкалар алдында каушап та калмас. Үзен кимсетергә теләүчеләр булса, андыйларга кирәкле җавапны да табар. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Татарстан Республикасының халык язучысы, РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре, тәрҗемәче, тарихчы Нурихан Фәттахның тормыш һәм иҗат юлы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгат Туйлина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.